Кадер кичәсе. Бу кичә йөрәктәге үкенечләрне, үпкәләрне, хысыт һәм тәкәбберлек тойгыларын күңелдән юк иткәннәрнең кичәседер. Бу кичә дөнья һәм ахират арасында булып килгәннәрнең кичәседер. Бу кичә дөньяның фани булуына әһмият бирми шикләнеп караганнарның да кичәседер. Бу кичә кеше булып яшәүнең мәгънәсен һәм кеше кадерен белгәннәрнең кичәседер. Бу кичә кадер кичәседер. Күкнең мәгънәви һавасында бер туплам булып, йылдыз кебек балкыганнарның кичәседер. Сискәнеп, гафләт йокысыннан уянып, илаһи әмрләргә уйганнарның кичәседер бу кичә. Рухлар галәмендә булган Раббани чакырышлар кичәседер бу кичә. Нәфсе һәм шайтанны йыгып, илаһи әмергә инанганнарның кичәседер бу кичә. Бу кичә Кадер кичәседер. Бу кичә 23 еллык әмергә тап килгән, 1000 елдан да хәерле булган бер кичә. Бу кичә фәрештәләрнең җир йөзенә ингән кичәсе. Бу кичә иблиснең каһар булып ләгънәт куйсына баткан бер кичә. Галәмдә һәр нәрсә сокланыр күркәмлегеннән бу кичәнең. Рухлар барысы рәхмәт алыр бу кичәдән. Күңел ишекләре ачылыр саф гыйшыкка бу кичә. Җир йөзе күтәрелгәндә күккә, күкнең йөзе башкачадыр бу кичә. Бу кичә кичәләрнең иң олысыдыр, кадер кичәседер бу кичә. Йылдызлар күк йөзендә бер тамчы нур кебектер. Бар тарафлар балкыр бу нур белән илаһи хузур кебек. Җиһанның рәхмәте явар ап-ачык карлар кебек. Сөюләрнең иң матуры бу кичә. Сөю ырлыгы кирсә күңелләргә бу кичә. Нур яңгырлары кыйлыр җәннәт бакчаларына. Бу кичә кичәләрнең кичәседер. Бу кичә кадер кичәседер. Күңелләр сусаган туфраклар кебек ачылыр рәхмәт яңгырына. Баскан туфрагыбыз туфрак түгелдер бу кичә. Су агышы белән йөрәк сызлауларын алыр эченә. Диңгезләрнең дулкыннары башкача бәрелер ярларга. Һәр ком бөртеге
рәхмәт нуры зәбәрҗәтләр кебек ялтырар. Кыяларга бәрелгән дулкыннар бер илаһи аваз кебектер. Торгын суларда буйга җиткән камышлар бу илаһи гыйшык белән тибрәләдер. Текә кыялар буенда изге җөмләләрнең бер хәрефедер. Бу кичә 1000 айдан хәерле дип әмер ителгән кадер кичәседер. Бәндәләр очсыз-кырыйсыз бер басуда муенын игән арышлар кебек ялгыз булса, мәңгелек рәхмәтне табар янәшендә бу кичә. Сөю һәм шәфкать пәрдәсе уратыр йөрәкләрен. Үтмәс илаһи рәхмәткә сусаган бу арыш башакларына иблиснең урагы. Бу кичәдә чәчәкләр дә башкадыр гел бакчада. Кызыллары аның башка кызыл, яшелләре аның башка яшел, сарылары аның башка сары. Сахраларда ком, диңгезләрдә су башка шашаулар бу кичә. Бу кичә фәрештәләрнең җир йөзенә ингән кадер кичәседер. Тауларның караңгы куркыныч шәүләсен фәрдә белән каплар илаһи нур. Агым сулар тынычланыр, җил тынар. Бетәр яфракларның кыштырдавы. Күк йөзе җиргә текәлер, ә җир йөзе күкләргә. Тәлгәш йолдызларның нуры эрер күк тынычлыгында. Җилдән кая таба исәсең дип соралмас. Билдәләнмәс бу йөгереп килгән тауларның саны. Бу кичә заманның, урынның эченнән сөзелеп килгән кадер кичәседер. Бу кичә шәрбәт кебек татлыдыр. Шәһәр утларының җемелдәве арифметик хисапка сыймас. Өметле, киләчәк сөртелгән урам буйларына су кебек агар зур күз төбеннән. Шул вакытта бер нур ялтырар энә очыннан әйләнеп гөл бәйләменә. Илаһи бер тавыш килер, кошлар барысы былбылга әйләнер. Манаралар нурдан бер шәһадәт бармагы кебек күтәрелер күк йөзенә. Эрер йолдызлар бу яктылыктан яктырак булып, мәчетләр киңәер, намазлыклар күкләргә җәелеп җилфердәр. Саждадан калыккан маңгайларда меңнәрчә йолдызларның үпкән урыны булыр. Фазыл чишмәләре дәрвиш сабырлыгы белән тынычланыр. Арыклардан агар сулар фәрештәләрнең тыны кебек. 1000 айдан хәерле кадер кичәседер бу кичә. Бу кичә 1000 хәерле кадер кичәседер. Ничек яңгырлардан соң карлар иреп ага, шулай рәхмәт яңгыры белән гынахлар иреп аккан кичәседер бу кичә. Эй таягына таянып йөргән бабай, бу тормышның әйберләрен аркаңа асып кая барасың? Я син баскан җирен тетрәткән егет,
bu güçlü gövde, gayretli yaş adımlar seni koya alıp bara. Eytsin, tekabirler kora jilen kiysegizde, baskan jerin tufrak ikenin unutmagız, deyip. Hazır, bizning aldımızda bir nur yılgası oga, niga şul nur yılgasında kıynırga uylamıysız. Vakit bek soң tugul әле. Bu kişe kader kişesidir. Siz, ey zulüm astında kalganlar, yeryüzünün xatar vakıgalarında canın vatan için bergenler, biligiz, bu kişe ferişteler sizning bilen yanaştır yeryüzünde. Gaziz başın kan bilen yuşlatken, tufrakka kuyup şahit bulup baxtına erişken yigit kardeş. Şahit ruhlar bilen birgesin hazır. Kanlarıgız gül ırlığı kibik şıtkan, bakşalarda tağı bir tapkır şahit bulu hıyalları bilen yaşaysız. Nindi baxıtlısız. Ey ferişte yüzlü şahit balalar, vatan hem azatlık için şahit bulu koy bir vakit balalar içinde takdir itilgen. Sizler hem sabi hem şahit nindi baxıtlısız. Ya Rabbi, men aydan da dereceli dip buyurgan bu izgi kadir kişesi hakına, men yıldan birli bu tufraklarını vatan kılgan kahraman milletimizge, birlik, ilimizge tireklik ihsan eyle. Köngüllerimizge huzur hem baxtlar, şatlık bir mübarek Laylatul Qadr kişesi hürmetine Ya Rabbi. Dinimizni, tilimizni, vatanimizni saqlaw için o'zinden köp tapqırlar güçlü düşman bilen berişudan qiyın halga tushgan din kardeşlerimizge üstünlük nasip eyle Ya Rabbi. İslam alemine hem dünyamızga tinchlik, huzur keluvine bu kişi sebepçi bulsun Ya Rabbi. Bizning tovushlarimiz eli tağıda kuvvet alır. Manaralarını sen avazsız kaldırma Allah'ım. Ya şakırmında bal jeyuşu kırtlarını, olarını keressiz kaldırma Allah'ım. Manaralarının ışın oysız kaldırma Allah'ım. Müslümanlık bilen koynagan yurtni, halkımızını Müslümansız kaldırma Allah'ım. Bizge köş bir, cihat uğrununda bahluvansız kaldırma Allah'ım. Kahramanlar kütken vatanımızını kahramansiz kaldırma Allah'ım. Düşmanga karşı turunu bilik, bizni cansız kaldırma Allah'ım. Gelecek yıllarımızda Ramazansız kaldırma Allah'ım. Sen bizni suyuvsiz, havasız, suvsiz hem vatansız kaldırma Allah'ım. Müslümanlık bilen koynagan yurtni,
Müslümansız kalırmı Allah'ım? Cennet kibik vatanımız Başkırstan üstünde bähit kıyaşı mängü balkısın. Jiringni übep didek dualar gövheri hem dahi bulsun dip seneler jawhari. Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmeti ve merhameti bizlerge şeksiz derecede keng bulgan Allah ismi bilen başlayayım. Rabbim hikmet bilen aç köngülümni, halkım anlasın sözümni. Meşit ul sanat şişmesi. Medeniyetinin şıganağı bulgan meşit, şuluk vakitte medeniyetinin en büyük jimişide. Her medeniyet özünün üsüş barışında kamilliginin bir simvolları olarak sanatını üretken. İslam medeniyetinin örnekleri arasında meşitinin özünçelikli urunu var. Arxitektura, bizeliş sanatı içinde formalaşkan meşit, şuluk zamanda inanganlarının estetik zavığı da onlarını kamilleştirgen. Meşit, zamanның hem özü tüzülgen jir tübekinin özünçeliklerin sanat dili bilen sınlandırıp, ikinci yaktan ilahi şişmeden tuklangan bir estetik eser bularak buğundan buğunga küşe kile hem ana şulay mängleşe. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. Ночь Кадр. Под темным горным склоном еще спускаются, слоятся облака. Пел муадзин. Перед великим троном уже течет, дымясь, алмазная река. Именно такими словами в 1903 году восхвалял эту ночь Иван Алексеевич Бунин. Но что же такого особенного в этой ночи, что сам Всевышний Аллах отметил ее в Коране отдельной сурой? И если брать перевод слова «кадр», то она означает «тесноту». То есть на земле в эту ночь будет такое количество ангелов, что им даже будет тесно. А как мы знаем, ангелы спускаются только в безгреховные, чистые места. А раз в эту ночь ангелы будут везде, то и вся наша земля в эту ночь будет чиста и безгрешна. И значит, мы в эту ночь будем таковыми. И наши дуа, иншаллах, обязательно примутся. Второе название этой ночи – ограниченность. То есть осведомленность и знание о том, какая из ночей очередного месяца Рамадан будет именно Лейлятуль Кадр, ограничена только Всевышним. Я же от себя хочу добавить, что в эту ночь возможность быть прощенным будет у всех без исключения. Но простит Аллах только ограниченный круг людей, круг верующих в Него рабов, которые проведут эту ночь с трепетом и с молитвами. Но и третье значение этой ночи – ночь предопределения. И у нас будет возможность стать прощенными, очищенными и даже изменить в своей жизни то, что нас не устраивает. Остается дело за малым – найти эту ночь. И не забывайте в эту ночь молить нашего Творца словами «Аллахумма иннака афхун тухиббуль афва фа'фу анни». Господь наш, поистине Ты прощающий и любишь прощать, прости же меня. И не забывайте, ночь могущества лучше, чем 1000 месяцев. Саламун хия хатта матла'ил фаджр.
Икенче сыйныф. Берәмләп сафка тезелегез. Икенче сыйныф. Берәмләп сафка тезелегез. Бу тагын нинди ахмак, шундый эссидә башлык кигән. Башлык кигән әфәнде, әллә ишетмисезме? Башлыгыңны сал. И Аллаһым. Юк, сез карагыз әле шуңа. Син нигә үз башыңны болай эшләдең? Башың кавын сымак булган ич. Бу нәрсә, яңамадымы әллә? Ey ahli iman! Ey müminlər, bir төркемегез икенчесен мыскыллап көлмәсен. Бәлки алар сезгә караганда күпкә яхшыдыр. Коръән, Хуҗурат сүрәсе 11-нче аят.